Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Белем бирү учреждениеләренә ихтыяҗ арта. Якын киләчәктә кайсы комплексларда мәктәпләр һәм бакчалар төзеләчәк. Авыруларга һәм аларның әти-әниләренә рухи ярдәм. Камбалар медицина үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Чаңгы, тюбинг һәм тимер аяк. Яңа ел бәйрәмнәрендә кая күңел ачы була, Эльвина Андрова белеште. Шәһәрдә төзелешләре дәвам итә. Быел Чаллыда яңа мәктәп һәм 6 балалар бакчасы ачылды. Киләсе елларда да Чаллыда белем бирү учреждениеләре төзелеше каралган. Бу хакта тулырак хәбәрчебез материалында. Мәләкәс ор ягында якын киләчәктә барлык фатирлар саны 13 меңнән артып китәчәк. Димәк, белем бирү учреждениеларына да ихтыяҗ зур булачак. Бүген Мәләкәс ор ягында бердән-бер 39-нчы мәктәп эшли. Ул узган елны ачылды. Сыйдырышлыгы буенча 1224 балага исәпләнгән. Бирдә элекеге микрорайонда яшәүче балалар белем ала. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, сыйныфларда балалар саны тиешлесеннән дә артык. Школа бик зур, әйбәт, яхшы, но кеше бигрәк күп. Балалар особенно. Беренче класс слишком бик күп кеше монда. Шуңа икенче школа безгә мәртәб нужно. Киләчәктә белем бирү учреждениеларына ихтыяҗ арта гына барачак, чөнки Чаллыда яшәүчеләр саны ел саен уртача 2000 кешегә арта. К 2024 году мы ожидаем порядка 77 тысяч учеников. То есть рост налицо, количество учеников растет. Исходя из этого, как бы закономерный вопрос наполняемости школ. На сегодняшний день средняя наполняемость классов в школах города порядка 26. Где-то этой цифры, конечно, побольше. Тенденция такова: до 2024 количество учеников будет расти, а с 2024 оно будет, да, уже пойдет на спад. Наил Мәхдиев белдерүенчә, Мәләкәс ор ягында яңа мәктәп төзеләчәк. Ул 2021 елда ачылачак. Шулай ук яңа 63-нчы комплексда мәктәп төзелеше планлаштырылган. Киләчәктә Минтимер Шаймиевның торгызу фонды кысаларында Чолман проспектында полингваль мәктәп төзелә башлаячак. 21 или 22 год должна появиться школа тоже на 1224 места, где будут обучаться дети, и на выходе из школы будут владеть в совершенстве 3 языками. Татарский, русский, английский. Дополнительно может быть и китайский. Соңгы 5 елда Чаллыда 4 яңа мәктәп төзелде. Шуларның берсе быел 65-нчы микрорайонда ачылды. Төзелеш 1 миллиард сумга төште. 2020 елда шәһәрдә 3 яңа балалар бакчасы төзеләчәк һәм 5-сендә капиталь ремонт үтәчәк. Лилия Гатина, Алена Фазылова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шәһәрдәшләребез хастаханәдә үз балаларының сәламәтлеге өчен дуга кыла ала. Кама балалар медицина үзәгендә намаз уку бүлмәсе ачылды. Бу хакта тулырак Эльвина Андрова дәвам итә. Хәзер Кама балалар медицина үзәгенең кечкенә пациентлары һәм әти-әниләре хастаханәдә үк намаз укый ала. Беренче катта мөселманнар өчен гыйбадәт бүлмәсе ачылды. Табиблар бу авыру балаларга һәм аларның ата-аналарына рухи яктан ярдәм итәчәк ди. Бүлмә өчен урын очраклыгына сайланмаган. Безусловно, в приоритете были вопросы безопасности, легкой доступности наших пациентов, их родителей, их родственников, чтобы в любое удобное для них время мы бы могли предоставить им возможность уединиться в молельной комнате, прочитать намаз. Гыйбадәт кылу бүлмәсен ачу тантанасына шәһәрнең имам мөхтәсибе дә килде. Мөселманнар өчен 5 вакыт намазны вакытында уку бик мөһим дип билгеләде ул. Әлфәс хәзрәт дини китаплар бүләк итте. Есть оригинал Корана и перевод на татарском, на русском языке. И вот то, что я сегодня подарил, это, как называется, Коран приватно. То есть там и оригинал Корана, и комментарий Корана, и транскрипция Корана. Бүлмә ачылу хөрмәтенә дуга кылдылар бирегә мәчет вәкилләре дә, медицина персоналы да җыелды. Бүлмәдә бер үк вакытта 10 кеше намаз кылырга мөмкин. Кама балалар медицина үзәгендә православие динендәгеләр өчен гыйбадәт бүлмәсен ачырга планлаштыралар. Ул киләсе елда барлыкка килергә тиеш. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар.
Бірінші январдан ішлемеуші шәһәрдәшләрнең пенсияләре 6,6%-ка индексацияләнәчәк. Пенсия фонды мәгълүматларына караганда, пенсия күләмен арттыру һәр кем өчен индивидуаль булачак. Үзгәрешләр чагылда яшәүче 100 меңнән артык кешегә кагылачак. Әйтик, 2019 елның декабрендә иминят пенсиясе 15 мең сум булса, өстәмә сумма 1 мең сумга якын булачак. Бүгенге көндә шәһәрдә яшь буенча пенсияның уртача күләме 14 400 сумны тәшкил итә. 2020 елның 1 апреленнән социаль пенсияләрне дә 7%-ка арттыру планлаштырыла. Аларны 8 меңнән артык чаллы кешесе ала. В феврале будет проведена индексация ежемесячных денежных выплат, а в августе традиционно будет произведен перерасчет пенсии работающим пенсионерам. Также всем неработающим пенсионерам, чей совокупный доход не доходил до прожиточного минимума пенсионера по республике, в течение года будет производиться социальные доплаты к пенсии. Яңа ел бәйрәмнәренә килгәндә, 2020 елның гыйнварында пенсия фонды идарәсенең илтә бирү хезмәте шәһәрдәшләргә пенсияләрне түбәндәге көннәрдә түләячәк. 3 гыйнварда 5-се өчен, 6 гыйнварда 6-сы 7-се өчен. 8 гыйнвардан пенсияләр һәм социаль пособиеләр гадәти режимда түләнә башлаячак. Алда озын яллар көтә, актив ял итәргә яратучылар тимер аякта, чаңгыда һәм тюбингларда шуарга мөмкин. Бушлай таулар һәм шугалаклар турында Эльвина Андрова сөйләячәк. Газ бистәсендәге Тукай яр буендагы тау иң популяр күңел ачу урыннарының берсе. Ул бәйрәм мәйданчыгы янында урнашкан. Үз тюбинглары булганнар биредә теләсә кайсы вакытта шуа ала, прокатка алырга да мөмкин. Таулар шулай ук җиңү һәм яр буе паркларында да бар. Азатлык мәйданында таудан тыш шугалак та эшли. Шәһәр яр буендагы чаңгы һәм тюбингларда шул кына түгел, квадроциклда да йөреп карарга мөмкин. Барлык мәйданчыкларда үз инвентарың белән керү бушлай. Нет, не страшно. Интересно очень. Впечатления большие, так как мы гости из Краснодарского края прилетели вчера. Там дождь, здесь снег, мороз, супер, бодрит. А люди катаются, уже надо где-то отдыхать, на природу ходят, видят тюбинги, берут в прокат. Как каждый год, как по выходным дням, каждый день. Начиная где-то со 2 числа идет и до окончания. Вот там тоже много зависит от температуры. Вот, если сильно холодно, то, естественно, и народу поменьше катается. Әгәр куркынычсызлык техникасы кагыйдәләрен төгәл үтәсәң, бәхетсезлекләр очрагы һәм имгәнүләр булмаячак дип прокат хезмәткәрләре. Әти-әниләрдән балаларны караучысыз калдырмауларын һәм сабыйлар өчен артык текә булмаган тауларны сайлауларын сорыйлар. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Быел декабрьне соңгы 120 ел эчендә һава торышына бәйле эшләр өчен иң уңайлы ай дип атарга мөмкин. Бу хакта Татар-информда узган матбугат конференциясендә метеорология, климатология һәм атмосфера экологиясе кафедрасы доценты Тимур Әүхәдиев хәбәр итте. Атмосфера басымының көчле үзгәрүе декабрь аенда нибары 2 тапкыр күзәтелгән. Норма буенча ул аена 12-14 тапкыр үзгәрергә тиеш. Глобаль җылынуга килгәндә исә быел температура норма кысаларында июль, август һәм сентябрь айларында гына булды дип билгеләп үтте белгеч. Калган айларда җылы һава торышы уртача күрсәткечләрдән 1-2 градуска арткан. Обращаю внимание, что количество дней с аномалией положительной, то есть количество дней в году, которые оказались с температурой выше нормы, составило 223, то есть 2/3, по сути дела. И лишь 1/3 оказалась ниже нормы. Киләсе бәйрәмнәрдә Татарстанда кар көтелә. Республика гидрометеорология үзәге мәгълүматларына караганда, яңа ел төнендә уңай температура булырга мөмкин. 2020 елның 1 көнендә юеш кар көтелә, урыны белән буран, көчле җил булачак. Температура 0 градуска якын булачак. Якын көннәрдә салкын һава торышы саклана, төнге сәгатьләрдә -18 градуска кадәр суытачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз диде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Магазин «Стройфорум» поздравляет с Новым годом и объявляет новогоднюю распродажу. Только до конца года скидки 20% на мебель для ванной и 15% на пластиковые панели. «Стройфорум». 40 лет победы 90/2. Сеть центров красоты «Ларкон». Прически и макияж, мужской маникюр, педикюр, колорирование, ботокс волос, шеллак. Блистайте! Ваш «Ларкон». 76-00-11. 5 девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы. В магазине «Медовик» скидка на все до 20%. Рынок Южный, павильон 24. Добро пожаловать!